Берничә көн рәттән яуган кар шәһәр юлларын каплап куйды. Торак коммуналь хезмәтчеләр һәм идарәче компания аны җыештыруга барлык көчен куя. Кар ишүдән туктады, әмма хәзер аның өемнәрен шәһәрдән чыгарып өлгертәсе бар. Кайчак булган ресурслар да җитеп бетми. Коммуналчылар шәһәрнең кардан арындыру буенча эшне хәбәрчебез күзәтте. Кар җыйгыч машина иртәнге сәгать эшкә кузгала инде. Бу вакытта әле юлларда комаучаулаучы автомашиналар булмый. Бу көннәрдә коммунал хезмәтчелекләр өчен иң кызу вакыт. Кар каты яуган көннәрдә юл кырыйларын гына чистартып тордылар. Хәзер җыелган кертләрне көчкә туплап карны полигоннарга чыгаралар. И в связи с погодными условиями мы работаем в усиленном режиме. Һава торышына бәйле рәвештә көчәйтелгән режимда эшлибез. Урамнарны чистартуга һәм кар чыгаруга барлык техниканы җиктек. Булар 3 КДМ, 6 МТЗ, 2 РКЦМ һәм грейдер Амкадор. Өстәмә рәвештә үзәк урамнарда карны чыгару өчен 2 Амкадор һәм 8 КАМАЗ җәлеп иттек. Машиналар көнгә 60-70 рейс ясыйлар. Көн саен КАМАЗлар 1200-дән күбрәк метр куб кар чыгаралар. Беренче чиратта автомобиль хәрәкәте тыгыз булган үзәк урамнардан. Даже если вот снег идет, мы прекращать не будем. Эшне бер нәрсәгә карамастан туктатмыйбыз. Кар яуганда да барлык җәяүле аркылы чыгу урыннарында чистартабыз. Кайдадыр элегереп тә җитмибездер, әмма яшәүчеләргә уңайлы шартлар булдыру өчен барлык көчне куябыз. Идарәче компания хезмәткәрләренә дә җиңел түгел. Алар балансында 130дан күбрәк күп катлы йорт. Кар тулган ишегалларын 11 ишегалды җыештыручы чистарта. Аларның төп коралы көрәкләр. Когда снег идет, мы стараемся тогда, когда снег перестанет, и сразу выходить. Кар яуганда эш күп. Без ул туктагач та җыештырырга тырышабыз. Бик иртәнге сәгатьләрдә тотынабыз. Кайчакта урамда парковкаланган машиналар коммуналчылар эшенә комаучаулык тудыра. Мондый проблемалар белән алар барлык ишегалларында диярлек очраша. Кар белән тулган ишегалларында автомобильләр буенча, йортлар буенча башларга хәбәр итәбез. Алар WhatsApp төркемнәре аша автотранспорт хуҗаларын кисәтәләр. Әгәр инде алар берничә әйтеп тә тыңламасалар, административ комиссия аша йогынты ясыйбыз. За невывоз снега и за складирование снежного вала. Карны чыгармау, аны туплап яткан өчен Татарстан Республикасы административ хокук бузулар турында кодексының 3.6 маддәсе буенча штраф каралган. Бу муниципаль районны төзекләндерү кагыйдәләрен бузуга керә. Гражданнарга административ штрафлар 2000-нән 3500 сумга кадәр, вазифаи затларга 15000 сумнан 30000 сумга кадәр, юридик затларга 200000 сумнан 500000 сумга кадәр тәшкил итә. Штраф беренче кисәтүдән салынмаячак. Карны чыгару өчен бер атна вакыт бирелә. Быел буада кар чыгару өчен 2 полигон оештырылган. Казан тракты урамында һәм Бикмурас авылы янында. Камилә Мусина, Айрат Насрулов, Татарстан хәбәрләре.